Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирда Саба дулкыннары телевизиясе һәм мәктәпләр тормышыннан тапшыруы. Бүген без сезне Олы Кибәче урта гомум белем бирү мәктәбенә сәяхәткә чакырабыз. Кеше гомеренең иң матур еллары, онытылмас мизгелләре мәктәп белән бәйләнгән. Бүгенге көндә безнең мәктәп нинди тормыш белән яши, укучылар ни белән шөгыльләнә, тапшыруыбызда сезгә шул турыда сөйләрбез. Безнең мәктәп төбәк 8 еллык мәктәбе булып 1930 елда эшли башлаган. Мәктәпкә 7 авылдан килеп белем алганнар. 1992 елда Олы Кибәче авылында яңа мәктәп салынган. Олы Кибәче урта гомум белем бирү мәктәбендә 98 укучы белем ала. Биредә укыту һәм тәрбия өчен барлык шартлар тудырылган. Иркен, якты кабинетлар, интерактив такта, проекторлар белән җиһазландырылган. Мәктәпнең төп байлыгы үзенең предметын югары дәрәҗәдә белгән, балаларның яшь үзенчәлекләрен, психологиясын яхшы аңлаган укытучылары һәм белемгә омтылучан, кызыксынучан укучылары. Коллективта 22 укытучы белем бирә. Мәктәбебезне иҗади лаборатория белән тиңләргә мөмкин. Мөгаллимнәр һәрвакыт эзләнәләр, укыту тәрбия эшчәнлегенә яңалыклар кертәләр. Укучыларга төпле белем бирү максаты белән янып эшлиләр. Белем бирү эшчәнлегендә заманча алымнар куллану, укытучының һөнәри дәрәҗәсен һәм педагогик осталыгын үзлексез камилләштерү аша укыту процессының нәтиҗәлелеген үстерү, методик темасы тормышка ашырыла. Укыту тәрбия эшен камилләштерү өчен яңа методик алымнар, чаралар кулланыла. Табигать белеме фәннәре укучыларда аеруча кызыксыну уята. Төрле физик законнар аша көндәлек тормышны күз алларга булышкан, тәҗрибәләргә бай булган физика дәресләрен укучылар бик ярата. Күп уку йортларына керү өчен физика фәненнән имтихан сайларга кирәк булу да бу фәнне тирәнтен өйрәнергә этәргеч булып тора. Дәүләт йомгаклау аттестациясе нәтиҗәләре белем бирү сыйфатының төп күрсәткече булып тора. Узган уку елы имтихан нәтиҗәләре барлык фәннәрдән диярлек район һәм республика күрсәткечләреннән югары булуы турында горурланып әйтә алабыз. Укыту тәрбия юнәлешендәге барлык нәтиҗәләрне исәпкә алып, мәктәбебез укыту эшчәнлеген югары дәрәҗәдә оештырган өчен һәм тәрбия эшен югары дәрәҗәдә оештырган өчен бер юлы 2 кубокка ия булды. Шушы уңышыбыз өчен Санкт-Петербург шәһәренә сәяхәт итү мөмкинлегенә ия булдык. 14-16 октябрьдә безнең мәктәптән 3 укытучы һәм 30 укучы мәдәни танып белү туризмы милли программасы кысаларында Петр шәһәре Град Петров маршруты буйлап сәяхәткә барып кайтты. Төньяк башкалабызга шундый гаҗәеп сәяхәт итү мөмкинлеге тудырган Саба районы мәгариф идарәсенә әти-әниләребез, укучылар, укытучылар исеменнән чиксез рәхмәтебезне белдерәбез. Санкт-Петербургта узган бу көннәр укучылар күңелендә бик узак сакланыр, Россия тарихын тагын да яхшырак өйрәнергә этәргеч булыр. Син ничек уйлыйсың, Альмир? Сәләт тумыштан ук буламы? Минем уйлавымча, без беребез дә сәләтсез түгел. Бары тик үз сәләтеңне дөрес билгеләп, аны өстәле өстендә даими эшләргә генә кирәк. Ә безнең мәктәптә сәләтле балалар белән эшләүгә аерым игътибар бирелә. Бу эшчәнлекнең матур нәтиҗәләре дә бар. 3нче ел рәттән инде мәктәбебез олимпиадаларга әзерлек буенча беренчелекне бер кемгә дә бирми. Һәр уңышның нигезендә сәләт талант кына түгел, ә сабырлык һәм тырышлык яткан һәрберебез белә. Баланың сәләтен дөрес юнәлештә үстергәндә ул берничә өлкәдә үзенең талантын күрсәтә ала. Сәләтле балалар белән эш бик катлаулы һәм бер кайчанда бетми торган дәвамлы эшчәнлек. Ул укытучыдан түземлелек, җаваплылык, югары белемгә ия булуны таләп итә. Дәресләрдән соң да кабинетларда эш гөрләп тора. Укучыларыбыз билгеле бер график нигезендә олимпиадаларга әзерләнәләр. Һәр предмет укытучысының бу юнәлештә сыналган алымнары, тәҗрибәсе бар. Мәктәптә узган өстәмә шөгыльләр өйдә дә дәвам итә. Системалы рәвештә олимпиадаларга әзерләнүнең нәтиҗәсе дә куанычлы. Укучыларыбыз район, республика олимпиадалары призерлары һәм җиңүчеләре булалар. Башлангыч мәктәп, башлангычларның башлангычы. Монда белем һәм тәрбиягә дә, сәләт һәм мөмкинлекләргә дә нигез салына. Ә нигезе нык булган йорт бер кайчан да җимерелмәячәк. Димәк,
Башлангыч классларда алган белемең нык булса, югары классларда яхшы уку мөмкинлегең тагы да күбрәк була. Безнең мәктәптә башлангыч классларда 36 укучы белем ала. Балалар бай рухлы, сау сәламәт булып үссен өчен биредә бөтен шартлар тудырылган. Кабинетлар якты, җылы, матур итеп җиһазландырылган. Һәр дәрестә укучыларның талчыгуларын киметү максатыннан динамик паузалар уздырыла. Укучыларны эзләнү эшчәнлегенә җәлеп итүдә кичкенәдән башлана. Узган уку елында башлангыч класс укучылары Замалетдин Бикташи исемендәге 3нче регионара конференциядә үз тамырларыңны бел 4нче республика күләм фәнни практик эзләнү һәм проект эшләре бәйгеләрендә катнашып, призлы урыннар яуладылар. 31 октябрь көнне 4нче класс укучылары Ярчаллы шәһәрендә узачак Мәрхәмәтле Татарстан регионара социаль проектлар бәйгесендә катнашачак. Башлангыч классларда алган төпле белем һәм тәрбиянең алдагы тормыш өчен уңыш нигез икәнлеген аңлап эшлиләр биредә. Иң зур байлык, саулык дигән сүзләр белән килешми мөмкин түгел. Укучыларның сәламәтлеген кайгырту мәктәпнең төп бурычларыннан берсе. Балаларның сәламәтлеген саклау мөһим мәсьәләләрнең берсе. Иртәнге физик күнегүләр, дәрестә үткәрелүче физкульт минутлар, хәрәкәтле уеннар, спорт ярышлары – булар һәммәсе дә балаларның сәламәтлеген саклау юнәлешендә үткәрелә. Физик тәрбия дәресләре барлык уңайлыклары булган спорт залында уза. 2014 елдан бирле укучыларыбыз ГТО нормативлары тапшыра. Узган уку елы нәтиҗәләре буенча 9 укучы алтын, 19 укучы көмеш, 13 укучы бронза билгеләренә лаек булды. Бу уку елында да укучыларыбызның 90% ГТО буенча көзге нормативларны тапшырды инде. Спорт юнәлешендә эшләүче түгәрәкләргә дә укучылар теләп йөриләр. Баскетбол түгәрәгенә 10-15 яшьлек 15 укучы йөри. Баскетбол белән системалы шөгыльләнү бала организмның төрле яклы үсешенә ярдәм итә. Организмның функциональ эшчәнлеген камилләштерә. Атнага 2 көн мини-футбол түгәрәге эшли. Әлеге түгәрәк тә укучыларның гармонияле үсешенә ярдәм итә, сәламәт яшәү рәвешен тәрбияли. Түгәрәк шөгылендә укучылар мини-футбол уенының теоретик нигезләренә төшенәләр, техник алымнарын өйрәнәләр, җитезлек, көч, ныклык кебек сыйфатларын үстерәләр. Гомумән алганда, спорт түгәрәкләре буш вакытны файдалы уздыру, сәламәтлекне ныгыту, физик күнекмәләрне камилләштерү өчен бик яхшы мөмкинлек. Мәктәп безнең икенче йортыбыз. Уңайлы, матур мәктәбебез белән без горурланабыз. Ә менә шәй көне безнең мәктәп бакчасын күргәннәр үзләрен әкият дөньясында дип хис итәләр. Бу чынлап та шулай. Әйдәгез әле бакчабызга рәхим итегез. Мәктәп яна тәҗрибә участогы горурлыгыбыз. 80 сотый мәйданны биләгән мәктәп бакчасында җиләк-җимеш бүлеге, теплица, географик мәйданчык, яшелчә, чәчәкләр үстерү өчен аерым кишәрлекләр булып куелган, тәҗрибәләр үткәрү өчен тиешле шартлар тудырылган. Шушы участокта укытучылар, техник хезмәткәрләр, укучылар белән бергә эшләп, кыш буена җитәрлек яшелчә, җиләк-җимеш, бәрәңге үстерелә, төрле тәҗрибәләр үткәрелә. Мәктәп тирәсендә чәчәклекләр турында аерым әйтми мөмкин түгел. Җәй буе берсеннән-берсе матур чәчәкләр күзләрне иркәли бирде. Салават күпере төсләрен чагылдырган петуниялар, алтын кояш кебек бархатсылар, янып торган каш-карлардан ясалган композицияләр яныннан беркем дә битараф кына узып китә алмый. Мондый матурлыкны күреп йөргән, аңа сыккана белгән балалар начар гадәтләрне юлдаш итмәячәк. Бакчадагы бөтен уңышны август аенда узган күргәзмәдә чагылдырдык. Тәҗрибә участогыбыз һәрчак алдынгылар рәтендә. Бу уку елында да иң күп уңыш үстерүче мәктәп һәм иң матур чәчәклек номинацияләрендә беренче урын яулый алдык. Үткәнен оныткан кешенең киләчәге юк диләр. Әйе, үткәннәр тарих дәресләрендә, халык хәтерендә һәм музейларда саклана. Чыннан да, музей хәтер сакчысы. Мәктәбебездә 1999 елдан бирле эшләп килүче Туган якны өйрәнү музее турында киләсе сюжетта. Безнең авылыбызның исеме Олы Кибәче. Дастаннарда телгә алынган, бик борынгы заманнардан ук безнең халык җәһәрләрендә сакланган Саба төбәге белән бәйле Олы Кибәче авылыбыз. Олы Кибәче авылының тарихы безнең һөнәрчелек тармакларының берсе белән бәйле. Элек-электән бу җирдә тимерчеләр яшәгәннәр һәм алар күбәк күлмәк ясаганнар.
Әгәр дә тәрҗемә итеп әйтәбез икән, икенче төрлеләр күбәчиләр булган. Ләкин вакытлар үтү белән күбә сүзе үзгәрә һәм кибәче сүзе барлыкка килә башлый. Авыл ике өлештән торган олы һәм кече кибәче. Шуңа күрә дә исем үзгәрешендә, атамалар үзгәрешендә яңа сүзләр барлыкка килә. Олы кибәче авылының тарихы якынча 1580 еллардан башлана. Балаларга патриотик тәрбия бирүдә туган як тарихын өйрәнү мөһим урын алып тора. Туган илгә мәхәббәт, халкыбызның үткәндәге истәлекләренә хөрмәт итү, хәзерге казанышларына ихтирам һәм горурлык хисләре тәрбияләүдә мәктәп музей эшчәнлеге зур әһәмияткә ия. Авыл һәм мәктәп тарихын өйрәнү музей эшенең төп максаты. Шуңа күрә дә музейда зур урынны авылыбыз тарихын чагылдыра торган экспонатлар алып тора. Анда бу урынга беренче булып килеп урнашучылар, авылыбыз атамалары турындагы мәгълүматлар, халыкның көн күрешен, кәсебен чагылдырган экспонатлар тупланган. Мәктәп тарихына аерым урын бирелгән. Бөек Ватан сугышы ветераннары, хәрби интернационалистлар турында да шактый бай материал урнаштырылган музейыбызда. Туган якны өйрәнү түгәрәге эшчәнлеге музей белән аерылгысыз. Халкыбызның бай мирасы ярдәмендә үсеп килүче яшь буынның күңеленә изге орлыклар салу, тәрбия эшенең төп максаты. Бу эштә безгә музей материаллары нык ярдәм итә. Альмир, бер табышмага әйтимәле сиңа, укучыларның мәктәптә иң яраткан урыннарын әйтеп кара әле. Спорт залыдыр инде. Юк шул. Актлар залында да бик матур чаралар уза. Тагын дөрес әйтмәдең. Ашханә иде минем табышмакның җавабы. Безнең ашханәнең затлы кафелардан бер аермасы да юк. Ачык йөзле пешекчеләр тәмле ризыклары белән генә түгел, ягымлы сүзләре белән дә күңелне күрә беләләр. Укучылар көнгә 2 тапкыр кайнар ризык белән туклана. Район мәктәпләре өчен төзелгән бердәм менюда балаларның көндәлек рационында булырга тиешле ризыклар чиратлашып тора. Мәктәп яны тәҗрибә участогында үстерелгән җиләк-җимеш, яшелчәләр дә өстәлдән өзелми. Ел дәвамында үзебезнең бәрәңгене кулланабыз. Тәмле ашагач, күңелләр дә көр була. Эшлисе һәм укыйсы гына килеп тора. Мәктәптә дәресләр генә укытылса, дәресләр бетүгә укучылар өйләренә кайтып китсә, кызык булыр деме икән? Юк инде Дилбәр. Дәресләрдән соң мәктәптә өл яңа тормыш башлана бит. Түгәрәкләр турында әйтелгән тырышыңмы? Әлбәттә, өстәмә белем бирү берләшмәләре хакында алдагы сюжетта. Torbadan tütün çıkar. Benim karşılığım kumaş pişir ahırısı. Barısı da hazır. Ah, aşar idim. Kağılma, korkma, kağılmayayım. Ayaksız, kolsuz, sim kaya. Tut indi. Tut desin. Son karışık, elektriküş yok bit hazır. Nindi bet idi. Nişlerimiz iken, belki yürür de kire kaytar. Ah, nindi temli iz kile, aşar idim. Син нәрсә кылый? Аксак та, кыйналган да. Ут deme mini, kılıyla kim ikenin bilesindir bit. Мин түгелдер бит. Yok indi, sen tügel. Bilesin mi tügerekkey? Kişi amanda kimlerdir yol etti. Sonundan boş savutların kuagasını attılar. Nem şol kuagasında min rahatlanıp yol eteydim. Менә белә. Sen ışanmasın da, özleri ortadan şupşar, boş banklar, silafan paketler toşlap kaldırganlar. Soң özün uylap kara, şuşu hallerden soňalarına kişiler dip eytip bulam eken. Tabigatda yol etkenden soň özünün ortadan şupşarlarını jiştirip giderek kerek yok ise, ana her kim bilirge tiýeş. Куянкай, мин синең белән бик тә килешәм. Ярый түгәрәкәй, sen yoluna devam et. Min başkalarını gizletim. Tabigatını saklarga kerek.
күңелле шат рәхәт чаклар бар иде. Хәзер алар белән араны үзәргә туры килде. Кемнәр белән? Соң, бәнер белән Нәрсә булган бәрәңге? нәрсә дисендән? Ашадым юл бәрәне. Беләсең килсә ул бәрән ашламас белән үлән ашаган булган. Шуннан соң чып шурлый, аякларым тотмый башлар, теш сызлый, баш авырта. Миңа дәваланырга кирәк. Ерак түгел аланда дару үләннәр үсә. Мин шунда барам. Ярый бүре, дәвалан тизрәк. Алга таба игътибарлырак бул. Рәхмәт сиңа, түрәкәй. Исәнме, генерал? Ширләп киттеңме әллә? Исәнме, Икмәк? Юк, мин ширләмим. Әзеңне үземнең урманымда янып үлмәдем. Ничек алай килеп чыкты, Юкай? Син нәрсә? Ураманда шырпы белән уйнарга ярамаганны белмидеңме әллә? Мин түгел, шырпы белән уйнарга мине кем дип белдең? Көннәрдер яккан учакларын сүндермәй киткәннәр. Ялкын агачларга үрмәли башлаган. Мин шуны сүндердем, бирдем. Я, Юкай, вакытында күреп сүндерүең әйбәт булган әле ул. Юкса табигатькә бик зур зыян килгән булыр иде. Ярый, аю, очрашканга кадәр сау бул. Сау бул, түгәрәкәй. Йомры икмәкләр ашамыйм. Мин диетада күптән ашаган булыр идем. Тазаруымнан куркам. Ашыгып куя барышам. Миңа куян белән аю урманда табигатьне саклау билгеләре урнаштырабыз дип хәбәр иткәннәр иде. Шунда барам. Әнә үзләре дә килә. И күңелле җәй көнендә табигать кочагында менә шуны истә тоту кирәктер шул чагында. Агачларны сындырмагыз, кош ояларын уатмагыз, Урманда тавышланмагыз. суларны да пычратмагыз, пыяла чүп атмагыз. Өссе якта, кыры якта урманда ут якмагыз. Табигать уртак йортыгыз, аны бер үк саклагыз.
Уста куллар түгәрәге кул астындагы материаллардан, кагаздан сәнгать әсәрләре тудырырга өйрәтә. Бу түгәрәккә йөрү укучыларны кул эшләренә генә өйрәтеп калмый, пөхтәлек, ярдәмчелек, сабырлык кебек сыйфатлар тәрбияләүгә дә ярдәм итә. Түгәрәккә йөрүчеләрнең кул эшләреннән күргәзмәләр оештырыла. Төрле бәйрәмнәрдә якын кешеләреңне үз кулларың белән эшләнгән бүләк белән шатландырудан да куанышлысы бармы икән? Укучылар түгәрәктә ясаган кул эшләре белән әти-әниләрен дә сөендерәләр, үзләре дә эшкә өйрәнәләр. Мәктәптә узган һәр көнне бәйрәм белән тиңләргә мөмкин. Ә бездә бәйрәмнәр бик матур һәм зур әзерлек белән уза. Һәр чарага мөмкин кадәр күп бала җәлеп ителә. Читтә калучылар булмый да диярлек. Уңыш бәйрәме, яңа ел, егез әле егетләр, егез әле кызлар, гаилә бәйрәмнәре, бәхет иле балачак еллык эшкә отчет концерты, җиңү бәйрәме. Бу исемлекне тагын да дәвам итеп булыр иде. Әнә шундый күмәк бәйрәмнәргә әти-әниләр дә теләп килә. Кыскасы, мәктәбебездә ел буе тормыш гөрләп тора. Бүгенге көндә Улы Кибәче урта гомум белем бирү мәктәбе китапханәсендә 5780 дана китап исәпләнә. Шуның 2135 данасы дәреслекләр, 3645-е матур әдәбиятка туры килә. Китапханәбезгә Соба таңнары, Көмеш кыңгырау, Тылсымлы куллар, Сабан туй, Гаилә һәм мәктәп, Мәгариф, Ялкын кебек газета һәм журналлар килә. Шулай ук ел дәвамында юбиляр язучыларыбыз, шагыйрьләребезгә истәлекле вакыйгаларга, календар бәйрәмнәргә багышланган әдәби чаралар, конкурслар уздырыла, китап күргәзмәләре куела, буклетлар әзерләнә. Укучының мәдәни көндәлеге проекты буенча да әти-әниләр, балалар авыл китапханәсе белән берлектә эш алып барыла. Бөек мәгърифәтче Ризаэддин Фәгъретдин китап уку кешенең йөзенә нур, күңеленә шатлык, зиһененә куәт китерер дигән. Йөзебез һәр чак балкып торсын, күңелебездән шатлык елмаю китмәсен, зиһенебез артып торсын дисәк, китапны юлдаш итик, аннан аерылмыйк. Безнең мәктәптә укучыларга хәрби патриотик белем һәм тәрбия бирү ел дәвамында күп төрле чараларны, кичәләрне үз эченә кертеп, уңышлы һәм үзенчәлекле үтә. Әфганчылар, солдат аналары, ветераннар белән очрашулар, батырлык сәгатьләре, ожаган хәрби спорт уены, егетләр арасында мәктәп күләм спартакиада уздыру матур традициягә әйләнде. Бүгенге көндә җирлегебездә 2 сугыш ветераны яши. Абдуллин Мүбәрәк һәм Альмиев Хаҗи Әхмәт бабайлар янында еш булабыз без. Менә бүген дә укучыларыбыз Сталинград сугышы ветераны Хаҗи Әхмәт бабай янында. Шәмсез. Хаҗи Әхмәт абый. Салам алейкум. Шәмсез кызлар. Шәмсез. Менә шу мата сезнең хәлне белергә килгән Яхшы, идем. рәхмәт. Хаҗи Әхмәт абый, без сезнең Сталинград сугышына катнашканыгызны беләбез. Шуның турында бераз сөйләп китмәссез микән? Мин төбәк малае, төбәктә үстем, төбәктә яшәдем. 7 баланың берсе мин булам. 7 баланың берсе дә юк, әти-әни дә юк. Мине 1939 елның 8 октябрында Саба районы военкоматыннан армияга алдылар. Мин хезмәт иттем Байкал көле арты, татарча әйткәндә 160-нчы мотострелковой полктырмы, бригададырмы, оныттым инде хәзер. Менә шунда ел ярым хезмәт иткәннән соң мине Сталинград фронтына артиллерия бригадасы белән Сталинград фронтына килдем. Мин шунда Сталинград фронтында кубаннар аркылы чыгып, кубан переправлять итеп, без Сталинградны якладык. Без күргәннәрнән дә Ходай күрсәтмәсен. Хаҗи Әхмәт абый, хәзерге һәм шул вакытта тормышны чагыштырып буламы? Була, конечно, чагыштырып кыдым. Ул вакытта менә сугыш вакытында без яшәгәндә 3 сынык Сухарига 2 сутка яшәдек. 3 сынык Сухарига. Хәзерге тормышта бүген төбәктә менә мин бик күп еллар Икшермә совхозында 35 ел шофер булып эшләп йөрдем. Мин бер булки ипигә
Qozonda turib, kunlar bo'yi turadırım uçurutda. Uçurut yetkенше deyip, şunday şiratlarını küttük. Bugün kunda Allah'a şükür. Balalar da uqiylar, yaşagız, rahatlanıp. Bugün akşam bulsa magazinde tübekte birau tuğul ikav, kibeşide bişav. O sayın şer magazin var. Hadirgi turmuş bile yaşarga bula, rahatlanıp yaşagız. İsansav, uqığız, tırışığız. Yolda kunda sizge turmuş bula gitemiz. 98 o'qishini, ularning aytgan ileri, o'qituvchilar ham xizmatkorlarini birlashtirgan maktabimiz zo'r bir totuv g'oylani xatirlata. Bu motor g'oyla, ya'ni bizning maktab tilida bek ko'p ishlarga mumkin. Bugunga biz sizning bilan sog'lashamiz. Maktabimiz turida to'liq ma'lumotni bizning saytdan bila olasiz. Kelasi uchrashuvlarga qadar sog' bo'linglar.